Менә бу җырларга килгәндә, җырларны сайлауга килгәндә, сез репетициялар уздырганда ничектер Әсгатовый үзегез тәкъдим итәсезме җырларны Булатка, менә бу җырларны әйдә әле искә алып алыйк әле, яңартып алыйк әле. Әлбәттә тәкъдим итәм. Мин гомумән инде мин борынгы кеше. Борынгы җырларны яратам мин. Анда хәзер сезнең яшьләрнең җырларын кайберләрен аңлап та бетереп булмый, сүзләрен дә җатлап бетереп булмый. Анда әлбәттә җатларга да кирәкми. Бардым, кайттым, кирдим, чыктым, мин сине бик яратам. Яфраклар кыйылганда, әйдә очрашыйк, иркәмдә бер шундый ракына сүзләр анда гафу итәрләр әлбәттә. Әмма ләкин элекке җырларны сузып җибәрәсең анда Илһам абый кебек, Абдулла абый кебек, Әлфия апа кебек, Фәрида апа кебек, Таһир Якупов кебек, Абдулла Бирәхимқулов, Сөләйман абый, Юсуповлар шикелле сузып җибәрәсең дә күңелгә рәхәт булып китә. Әмма ул җырларны алганда бит сайлаганда элегрәк бит инде теге радиодан гына ишетеп, отып ала торган булганнар. Хәзерге интернет заманы уңайлы. Ул чакта язып баргансыздыр инде. Юк, бернинди язганым булмады. Менә бер тыңладым да, истә калды дип әйтергә мактанып әйтүем түгел, әмма ләкин элекке җырлар алар ничектер менә безгә сеңгәннәр. Элек бит ул авыр уртасында зур репродуктор бар иде, шунардан без тыңлый идек. Шуннан иштәйек, башта Башкортстан артистлары концерты була яннарсың, үзебезнең Татарстан артистларының концерты була, менә шулай тыңлап үстек без. Аңлашылды. Аннар патефон тыңладык. Булат, микрофонга якынрак кил, зинһар өчен. Мин монда. Булат, без сине алайса ишетмибез. Дуслар, без ТНВ телеканалы белән элемтәгә чыктык. Сәламлыйбыз сезне. Сәлам. Инде үзенә күрә бу бит инде бер бәйрәм. Бәйрәм, сайлау бәйрәм була инде. Гомумән Әсгат абый, Булат, бу бәйрәм итеп кенә кабул итәсезме сез моны, әллә инде виждан итеп тә кирәк, ватанпәрвәрлек итеп тә күз алдына китерәсезме? Һичшиксез һәрбер кеше сайлауга барга тиеш, чөнки ул безнең киләчәгебез. Гражданлык позициясе. Килешәм тулаемча. Менә мин хәтерлим, беренче тапкыр сайлауларга анда бит инде 14 яшьтән сайларга мөмкинлек бирәләр. Ялгышмасам. 18 яшьтә паспорт аласың. Гафу бутаным. Һәм хәтерлим, менә шул ничә ел инде миңа хәзер 34, 16 ел элек минем беренче сайлауларым булды инде. Әтиләр минем хәтерлим. Иртән үк әти уятып, әни белән бүген улым паспортын алып, бүген сайлауларга барырга кирәк дип өндәделәр. Хәзердә хәтерлим. Безнең телевизор караучыларыбыз арасында да бүген сайлауга беренче тапкыр барам диючеләр бардыр. ТНВ телеканалын караучыларның барчасында сәламлыйбыз, дуслар. Болгар радиосы студиясендә сезнең белән бергә без Илнар Юсупов һәм мин Эльвира Вилдан һәм бездә кунакта Татарстанның халык артисты Әсгат Хисмәт һәм аның улы виртуоз баянчы Булат Хисмәтов.